Буа районында Опас Тәтиш Буа мәдәни дуга халыкара сәнгать фестиваленең ачылу тантанасы булып узды. Әлеге чарада безнең хәбәрчебез Дина Нәҗметдинова булып кайтты. Опас Тәтиш Буа мәдәни дуга театраль фестивале быел 4-нче тапкыр уздырылды. Бирегә мөхтәрәм кунаклар да килгән иде. Театр бәйрәм белән котлап, Буа җирендә халыкара дуслыгының тагын да ныгытуына ышанып калабыз. Хөрмәтле якташлар, районыбыз кунаклары, бу очрашуларда матур спектакльләр белән танышыгыз, вакытыгызны күңелле үткәрегез. Һәрбер кунак фестивальдә катнашучыларга уңышлар теләде. Хәерле сәгатьтә, мөхтәрәм дуслар, ак юллар, фестиваль булсын. Рәхмәт барыгызга. Бәйрәмгә төрле төбәкләрдән һәм республикалардан килүчеләр шактый. Әлеге чарага барысы 13 театраль коллектив җыелган. Хәтта Иран республикасыннан да кунаклар кайткан. Татар һәм рус телләрен аңлап бетермәгән чакта үз тәрҗемәчеләре ярдәмгә килә. Mən birinci dəfədir gəlirəm bu festivala. Bundan qabaq bizim dostlarımız İrandan 2 seri gəliblər bu festivala. Biz әлеге фестивальдә беренче тапкыр катнашабыз. Тамашачы өчен ут дип исемләнгән спектакль әзерләдек. Эчтәлеге турында сөйләмим, тамашачы үзе карап аңлар дип өметләнәм. Спектакльнең эчтәлеге чыннан да бик үзенчәлекле. Тимер чыбык белән уралып алган каравылчы саклаган территорияга бер кеше үтеп кермәкче була. Ләкин сакчы күреп ала һәм шикле булган җиргә кертми. Нәтиҗәдә герой кәҗә булып киенә һәм шикле урынга үтеп керә. Максатына ирешсә дә, аучы мөгезлене атып үтерә. Спектакль ишарә һәм ымнар ярдәме белән башкарылды. Шулай ук әлеге фестивальдә Буа драма театры да катнаша һәм оештыру эшенә үз өлешен кертә. Фестиваль кысаларында уза театральная лаборатория, фестиваль чая и меда, фестиваль искусств, то есть безнең менә кичә килеп киттеләр язучылар. Чәй кысаларында фестиваль чәй фестивале булып уза. Һәм дә инде 2нче елга Алла теләсә бу фестиваль кысаларында тагын скульпторлар фестивален үткәрергә уйлыйбыз. Фестивальнең халыкара дәрәҗәсенә җитү үзе бер зур казаныш булып тора. Казакстан Республикасы кунаклары «Лютый» дип исемләнгән театр күрсәтәчәк. Фестиваль 14 сентябрьгә кадәр дәвам итә. Дина Нәҗметдинова, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.